мәгариф торышы, проблемалар, перспективалар яңалыклар. Халыкның иң зур байлыгы, иң кадерле рухи хәзинәсе һичшиксез аның теле дип яза Омар Баширов. Халык үзенең телен оста бакчачы кебек яман җилләрдән, рәхимсез салкын курудан саклап, мең еллар буена үстереп килгән. Излексез байытып, моторлап, иң тирән фикерләрен, иң нечкә хисләрен аңлатып бирер дәрәҗәгә китергән. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләрем. Сезне бүгенге тантаналы һәм эшлекле очрашу белән чын күңелдән тәбрик итәм. Шушындый катлаулы өлкәдә армый-талмый эш алып бару өчен тырыштай сәламәтлек, бәхетле озын гомер телим. Сезгә халкының әдәби телен саклаган, татар әдәбиятының курсавы, мәрҗәни, Тукай кебек алтын баганалар үсеп чыккан данлыклы арчабыздан тыңлы белмәс эшчән кунакчыл милләттәшләреннән күп сәламнәрне җиткерәм. Milli мәгарифнең бүгенгесе һәм киләчәге безне һәрдаим дулкынландырып борчып тора. Бүген сезнең белән бергә шушы мөһим мәсьәлә турында фикер алышу мөмкинлеге булуга мин бик шат. Күп милләтләр республика шартларында мәгариф зур педагогик мөмкинлекләргә ия. Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының мәгариф турындагы законнарында милли һәм региональ мәдәни традицияләрне яклау һәм үстерү ассызыклап әйтелә. Республикабыз шул исәптән районыбыз укытучылар армиясе милли белем бирүнең һәм милли мәктәпләрнең шәхес тәрбияләүдә никадәр зур роль уйнаганын аңлыйлар. Заман мәгарифе нигезендә дөньяви, интернациональ һәм milli диалектик бердәмлек ятарга тиеш. Мәктәпне тәмамлап чыгучы укучы үз халкының тулы канлы вәкиле, үз иленең гражданине һәм шул ук вакытта дөнья цивилизациясе субъекты итеп тиярлык булсын. Мәгариф җилкәсенә милли мәдәниятне, әдәбиятны, телләрне торгызу һәм төрле мәдәниятләрнең бергә үрелеп үсүен тәэмин итү кебек зур бурыч йөкләтелгән. Арча-Ягы данлы Казан артының үзәге, татар халкының тарихына үзеннән лаеклы өлеш керткән як. Аның бай тарихы, әлеге җирлектә туган һәм буыннан буынга тупланган килгән рухи мирасы, мәдәни, сәяси һәм икътисади традицияләре бар. Районда 52 меңнән артык кеше яши. Шуларның 93% татарлар, 5% руслар, 2% башка милләт халкы. Туган телне саклау һәм үстерү һәр вакыт мөһим мәсьәлә булып торды һәм тора. Чөнки телнең яшәеше һәм үсеше халыкның аны көндәлек тормышта ни дәрәҗә куллануына бәйле. Бүгенге тормыш яңгырыш, кискен борылышлар чорын кичерүгә карамастан, яңа шартларда үз урынын таба алырдай шәхес тәрбияләү, шуның белән бергә туган телебезне саклау һәм үстерү мәсьәләсе һәр вакыт актуаль булып тора. Татарстан Республикасы халыклары телләре турында Татарстан Республикасы законына нигезләнеп, районда телләрне яклау, милли белем һәм тәрбия бирүне үстерү буенча Татарстан Республикасы Арча районы гомуми белем бирү учреждениеләрендә 2014-2021 елларга Татарстан Республикасы телләрен саклау, өйрәнү һәм үстерү буенча район программасын кабул итте. Программаларның бер бурычларының берсе туган телләрне өйрәнү һәм туган телләрдә укыту системасын үстерү. Татарстан Республикасыннан читтә татар телен өйрәнүгә ярдәм итү. Татар телендә белем бирүче 10 урта, 17 тел гомуми белем мәктәбе эшләп килә. 42 башлангыч мәктәп филиалда укучылар татар телендә белем һәм тәрбия ала. Барлык укучыларга да ана теле, дәүләт теле буларак татар теле фән өйрәнелә. Барлыгы 5418 бала районыбызда белем һәм тәрбия ала. Минемчә, төрле төбәкләрдә таралып, чәчелеп яшәгән татарлар алдында торган иң мөһим бурыч тарихи ватанны Татарстан Республикасының сәяси, икътисади, фәнни-техник, интеллектуаль рухи җәһәттән ныгыту, аның дәрәҗәсен күтәрү, дөнья күләмендә таныту. Сәясәтчеләрнең, галимнәрнең бурычы татар өчен күптән булган, аларны бергә туплый, рухи берләштерә, алган гомуми идея, максат, идеология булдырудан гыйбарәт. Республика татар халкы белән бергә атлый, ныгый, дөнья татар халкы Татарстанның уңышларына үзенә яңадан-яңа рухи көч ала. Күп нәрсәдә республикасының уңышы татар дөньясының бердәмлегенә бәйле. Бүген татар мәгърифәте алдында торган иң зур бурычларның берсе халык хәтерен яңарту. Шуның белән бергә татар халкының бөек шәхесләрен өйрәнү, халыкның гореф-гадәтләрен, милли көнкүреше, җыр биюләрен кире кайтару, һәр милләтне бер тигез үстерү. Иң мөһиме, һәр татар күңелендә үзенең милләте белән горурлану хисе уяту, тәрбияләү. Әлеге бурыч максатлар турында сүз барганда безгә татар милли мәгърифәтенең башында торган, аның төп юнәлешләрен, үсеш юлларын билгеләгән күренекле мәгърифәтче галимнәр, язучылар, җәмәгать эшлекләрен искә алу, алар үрнәгендә эшне иҗади оештыру бергәлек кирәк. Татарстан Республикасы милли мәгарифенә Россия Федерация мәгариф системасының
Безнең татар теле укытучыларының алдына куйган максатлары көтүдәге уңышлары, баскычлары бик күп төрле. Үзебез өчен генә отышлы һәм уңышлы булган эш юнәлешләренә тукталып китәсем килә. Бүгенге көн татар теле укытучысы үз эшен Россия Федерация төбәкләрендәге татарлар, Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы һәм милли бүлеге, Казан Федераль университеты, Республика сәләтле балалар белән эшләү үзәге, электрон мәгарифтәге төрле фән бергәлекләреннән башка эшне оештыра алмас иде. Иң беренче чиратта исемнәре күренекле булган мәгърифәтчеләребез Курсавиш, Хәбти Мәрҗани Күлтәси, якташларыбыз Галиәскәр Камал иҗатларын, эшчәнлекләрен милли региональ компания эшендә карау, һәр елны Мәгариф министрлыгы тарафыннан оештырылган Каюм Насырый, Габдулла Тукай, Гамил Афзал, Альберт Яхин укуларында катнашып тәҗрибә туплау, укучыларны Абдулла Алиш, Муса Җәлил, якташларыбыз Габдулла Тукай, Мөхәммәд Мәхтиев һәм башка язучыларга багышланган фәнни-гамәли конференцияләргә катнаштырулар укучыларда эзсез калмый. Ел сайын министрлык тарафыннан республика һәм Россия төбәк балалары өчен татар телен өйрәнү буенча максатыннан оештырылган махсус профильле лагерь сменалары зур популярлыкка ия. Барлыгы быел республикада 10 профильле тел сменасында милли бәдәни профильле бүләк, Нурлы Алан, Гөлстан, күпмилләтле дуслык, телне гамәли үзләштерүгә юнәлтелгән Болгар туган тел, без Тукайныңлары лагерьлары, Тартария төбәкләре интеллектуаль иҗат форумында укучыларыбыз ял итеп кайттылар. Быелгы уку елында без Тукайныңлары лагере югары дәрәҗәдә үтте. Хөрмәтлеләребез, сезне үзебезнең җирлектә узатырган без Тукайныңлары лагеренә сезне дә көтеп калабыз. Арча-Мусапа районы мәгариф бүлеге, мәгариф өлкәсендә хезмәттәшлек турында килешүне тормышка ашыру максатында илебезнең башка өлкәләре белән аерым алганда Мари Эл, Пермь өлкәләре белән эшлекле тыгыз мөнәсәбәтләр урнаштырылды. Мари Республикасы белән бергә дуслык учагы балалар фестивале үткәрү традициягә керде. Мәдәният учрежденияләре берлектә Россия Федерация регионнары укытучылары һәм укучылары өчен райондагы музейларга экскурсия оештырыла. Хөрмәтле милләттәшләрем, сезне дә үзебездә елда үткәрелеп килүче Тукай укуларына көтеп калабыз. Бөек шагыйребез Тукай исеме, аның ишектәге чишмәсе сезнең өчен дә зур игътибарга лаек. Пермь өлкәсенең Барда районында туып үскән Зиннәтулла Зәйнәп Бәшир улы Әмиров Кышкар мәдрәсәсендә белем алгач Ширигә мулла итеп билгеләнә. Шул авылның Камилә исемле кызына өйләнә. Өйләнүше истәлек итеп, иләре янында чишмә казый. Бу никахтан аларның кызлары булачак шагыйрьнең әнисе Биби Мәмдүдә туа. Шунысы куанычлы, элемтәләребез елдан-ел ныгый бара. Бу дуслык күперебез мәңгелек булсын. Үзара тәҗрибә уртаклашып, уңышларыбыз өчен куанып яшәргә язсын. Күренекле классик язучыбыз Баяз Исхакый, әвәл әхлак бозыла, икенче дин, тел бетә, өченчедән халык үзе бетә дигән. Бу сүзләр безгә кисәтү булып яңгырый. Шуңа күрә дә телебезне саклауда туктаусыз көч куеп, эзләнеп, табышларыбыз белән уртаклашыйк. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.